Ринат Фердиев исемдәге Татар гимназиясендә чыгарылыш сыйныф укучыларын аттестатлар алу белән башкарма комитет җитәкчесе Илнар Хафизов котлады. Биредә аның кулыннан 11 чыгарылыш сыйныф укучысы өлгергәнлек аттестаты алды. Быелгы чыгарылыш тантанасы пандемия шартларында барлык санитар таләпләрне үтәп үзгә узды. Районда үткәрелгән, шәһәрдә үткәрелгән төрле чараларда, төрле ярышларда дип әйтергә кирәк, актив катнашкан укучыларсыз. Шуның өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сезне тәбрик итәсебез килә. Районыбыз башлыгы Разиф Галиевич Каримов исеменнән, шәхсән үземнең исемнән шушы бүгенге матур бәйрәмегез өлгергәнлек аттестатын кулыгызга алуыгыз белән. Инде әйтеп уздылар, олы тормыш юлына аяк басасыз. Әлбәттә, сезнең тормышыгызда иң матур вакыт, яшьлекнең менә шаулап чәчәк аткан вакыты. Студент еллары алар күңелдә сакланып калган иң матур хатирәләр, иң матур мизгелләр. Шуңа күрә аның әлбәттә кадерен белергә кирәк. Кайда гына булсагыз да кеше булып калыгыз. Кешелеклелек сыйфатларын югалтмагыз. Алда бердәм дәүләт имтиханнары, озын юл, Ямансу, шул ук вакытта хәтердә калырдай күңелле мизгел. Сыйныф җитәкчесе Рафил Бариев үзе дә әлеге уку йортын тәмамлап, укытучы буларак кире гимназиягә янып кайткан. Мин үзем дә шушы гимназияны бетергән укытучы булып шушында эшлим хәзер. Мин балаларны 10нчы сыйныфта алган идем. 2 ел буе бергә эшләдек. Тырыш, яхшы балалар, мин аларны бик нык яратам. Алда инде бердәм дәүләт имтиханын әйбәт кенә биреп, үзләре теләгән уку йортларына керерләр дип өметләнәм. Чара барышында директорлар һәм укытучылар, ата-аналар комитетлары рәисләре балаларга үзләренең җылы телекләрен җиткереп, имтиханнарны уңышлы тапшыруларын һәм югары уку йортларына керүләрен теләде. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.